Ноябрь айы башлануга халкыбызның дус тату яшәвен дәлилләүче халыклар бердәмлеге көне бәйрәм ителә. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм итә. Казанның халыклар дуслыгы йортында оештырылган чара моны тагын бер кат дәлилли. Бердәмлек бәйрәменнән хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов видеоязмасы. Выбранный 30 лет назад путь Без барыбыз бергә эш бәйрәмнең шаһитлары булдык. Беренчесе халыклар бердәмлеге көне, икенчесе Татарстан конституциясе кабул иткән көн, өченчесе Татарстан җирлегендә яшәүче Татарстан халыклары ассамблеясы оешканга 30 ел тулу көне. Шул уңайдан киңәйтелгән утырыш. Барыбызны да әлеге бәйрәмнәр белән тәбриклим, дип башлады сүзен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм үз чыгышында 30 еллык эшчәнлеккә бәя бирде. Мы с вами являемся живыми свидетелями всего. Беренче президентыбыз Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев үзенең чыгышында әлеге көннең үткәненә, бүгенгесенә, бу көннең илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе булуын искәртте. Әсгать Сафаров Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның ассамблеяга рәхмәт хатын җиткерде. Татарстан халыклары ассамблеясы Татарстан Җөмһүрияте җирлегендә яшәүче 173 этник төркемнең вәкиле булган региональ иҗтимагый оешма. Бәйрәмдә хөрмәтле кунаклар Рамазан Абдулатипов, Игорь Панчин, Константин Яковлев, төрле милләт вәкилләре, ветераннар, төрле оешма җитәкчеләре катнашты. Бәйрәм тантанасы алдынгыларны бүләкләү белән тәмамланды. Фәннур Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.